Казань, Товарищеская, 34, телефон 8 951 061 65 40. Йөреп керәсем килә. Грим бүлмәсендә зирлекнең соңгы мизгелләре, артистлар рольләрен кабатлый. Тамашачыларның аларны аңлаячагында шикләре юк. Хисләрне җиткерер өчен тәрҗемәче кирәкми диләр. Сәхнәгә чыккач, әле без теге тамашачы алдына чыкмады, бу сәхнәгә чыккач, ничектер гел үз театрыңдагы шикелле булып китә ул. Невидимка белән эләктек. Кызлар җыенган арада зал инде тулып килә. Тамашаны башлар өчен Адеон сәхнәсе инде әзер. Ут куелган, тавыш көйләнгән. Беренче мизгелдән үк артистлар кунакларны үз дөньясына алып кирип китте. Әсәр хатын-кызның ялгызлыгы, шул хәләттән чыгарга тырышуы турында. Анда фәлсәфи уйланулар, тирән кичерешләр, төп рольдә Люция Хамитова. Беләсезме, менә безнең бу спектакль шундый атмосферный. Шуңа күрә менә кайда гына без уйнамасак та, үзебезнең театрыбыздамы, чит илдәме, менә тамашачыны шушы атмосфера алып кирип китә. Һәм тып-тын карый тамашачы бу спектакльне. Кайда гына уйнасак та. Тормыш мәгънәсен ничек табарга, ялгызлыктан ни рәвешле котылырга? Бу сораулар кешенең кайда яшәүенә карамастан борчый һәм уйландыра. Румыннар искәрмә түгел. Спектакль бетүгә зал алкышларга күмелде. Татар телендәге спектакльне беренче тапкыр күргән тамашачы үз хисләре белән залдан чыккач та уртаклашты. Сәгать төнге 12 китсә дә таралышырга ашыкмыйлар. Спектакльнең шигъри әһәңе бар, актерлар сәхнәдә уйнамый, яши минемчә. Бу әсәр хисләргә бай һәм Румыния спектакльнән нык аерыла, шунысы белән үзенчәлекле. Миңа тамаша бик ошады, актерларның пластикасы искиткеч, күземне алмыйча карадым. Билгеле, мин телне аңламыйм, әмма кайбер сүзләрне инде өйрәндем. Тамашачылар арасында Россиянең Румыниядагы илчелеге киңәшчесе Александр Васильев табар иде. Аны да бу спектакль битараф калдырмый. Сюда приезжают. Румыниядә театрлар күп, гастрольләр белән килүчеләр дә аз түгел. Шуның өчен тамашачыны шаккатыру кыен, әмма казанлылар чыгышы әле озак хәтерләрендә сакланачак. Спектакль уйналды, әмма гастрольләр моның белән тәмамланмый. Артистларның Румыния белән якыннан танышу мөмкинлеге бар. Европаның әлеге иле үзенең борынгы хан сарайлары һәм замоклары белән дан тота. Камал артистларның шушы тарихи мирас белән дә танышу мөмкинлеге бар. Лейтенант Полина Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы, Румыния. Смотрите все новости дня, программы и фильмы в наилучшем качестве на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.